Әлбәттә, икенче урында безнең мәйдан уртасына керә Сарман районы Сарман беренче спорт мәктәбе. Техникасы Никифор Амфилияне. Дастан коллективы ГАЗ 69 маркалы машина. Әлбәттә, Урал мотоциклы һәм Ил-49 мотоцикллары безнең мәйдан уртасында. Беренче мәктәп коллективы. Үзәк бухгалтерия ГАЗ 69 техникасы. Руль артында, әлбәттә, үзе баш бухгалтер Хәмзә Фирдәүсова. Ә хәзер безнең мәйдан уртасында заманча техникаларыбыз. Иң беренче булып безнең аграр колледж. Юнусов Рамил килә менә. Иң көчле ГАЗ 66 маркалы булса. Ял итәргә бөтен мөмкинчелекләре тудырылган техника маркаларының берсе. Подстанция үзенең яраткан УАЗ автоматы белән. Авыл хуҗалыгы идарәсе газ фильтраторы, газ килерләр машинасы белән. Программаларыбызның популяр, иң популяр машиналарыбызның берсеннән берсе. Кино учреждение коллективы УАЗ маркалы машина белән. Мәгариф бүлеге Нива маркалы машина белән. Гимназия УАЗ машинасы белән. Һәм дә, әлбәттә, беренче мәктәп коллективы УАЗ автобус техникасы белән. Әлбәттә, парадны дәвам итә агрофирма Сарман, Нөркәй һәм Җәлил. Панчиев коллективы. Менә зәңгәр кечкенә генә машина, 51 01, аны безнең татарча телдә инде копейка дип аталар, 1976 елда. Азнакай ПТС коллективы, Газель машинасы белән. Менә Безнең быел Сарман газетасына 90 еллыгы билгеләп үтеләчәк. Һәм Сарман мәгълүмати үзәге машинасы бизәлгән менә тәкъдим итә алар. Сыекча коллективы Газель машинасы белән безнең Форд, АК машиналары булды. Ашыгыч ярдәмнән безнең инде Газель машинасын тәкъдим итәләр.